Россия Федерациясында яшәүче рус булмаган милләтләрнең теленә балта чабучы канун кабул ителергә мөмкин. Әлеге закон проекты кабул ителгән очракта безнең балаларыбыз мәктәпләрдә туган телләрен өйрәнүдән мәхрүм калачак. Сез Дәүләт Думасында безнең хокукларны якларга тиешле кешеләр. Гомум белем бирү мәктәбендә минем улларымның туган телләрен өйрәнүләреннән мәхрүм булуларын теләмим. Минем бөтен халыкларның да хокуклары тигез булган Россия Федерациясында яшисем килә. Закон проектының безгә мәгълүм булган редакцияләре татарларның да, башка халыкларның да ихтыяҗларын канәгатьләндерми. 19 июнь көнне туган телләргә каршы закон проектына юк дип әйтүегезне таләп итәбез. Без туган телебездә белем алырга телибез.